Selam dostlar. Минем белән бергә күңелле шаян рәсемнәр ясыйсыгыз киләме? Бик яхшы. Моның өчен безгә гап-гади ак кагаз бите кирәк. Альбом яисә дәфтәр бите дә ярый. Рәсемне гади кара маркер белән ясарбыз. Фломастер да ярый. Ә булар минем төсле карандашларым. Алар бик күп төрле. Алар белән теләсә нәрсә ясарга була. Ә бүген без сезнең белән шаян ташбака ясарбыз. Сезнең дә ташбака рәсеме ясыйсыгыз киләдер бит? Килсә, минем арттан кабатлагыз. Кара маркер белән менә шундый озынча фигур ясыйбыз. Аның өстенә менә шундый ярым түгәрәк ясап куябыз. Бу көбәк күлмәк булыр. Ә хәзер ташбаканың башын ясыйбыз. Менә шулай. Буламы балалар? Аякларын да ясап куйыйк әле. Күрәсезме? Ташбака рәсемен ясау бер дә авыр түгел. Ә хәзер күзләрен ясар вакыт җитте. Ике түгәрәк ясыйбыз. Сул түгәрәк бераз зуррак булсын, һәм тагын да ике түгәрәк ясыйбыз. Аларны буяп куябыз. Ә керфекләр инде беләсез, һәр вакыттагы рәсемне ямьлерәк итә. Керфекләр менә шулай ясала. Минем барлык рәсемнәрем дә шаян. Ташбаканы да шаян иттек. Ул менә шулай матур итеп елмая һәм шукланып телен күрсәтә. Айт! Көбәк күлмәккә кечкенә шакмаклар ясап куйыйк. Алар ташбаканың үзенчәлеген билгели. Өч пишмак ясасагыз да була. Менә шулай. Бик матур. Ә ташбаканың гәүдәсен түгәрәкләр белән бизәрбез. Безнең кайбер түгәрәкләр зуррак, ә кайберләре кечерәк булырга мөмкин. Шәп. Безнең ташбака әзер. Хәзер инде аны буясак та була. Яшел карандаш алып, ташбаканы буй башлыйбыз. Әлегә гәүдәсен генә буйбыз. Карандашны әйбәтләп тотыгыз, минем шикелле, һәм җиңел штрихлар белән буягыз. Аннан соң тагын бер кат буяп чыгарга була. Түгәрәк бизәкләрне һәм күзләрен соңрак буярбыз, яме балалар? Ашыкмагыз. Ташбака мәсәлән бер каяда ашыкмый. Бик матур килеп чыга. Ә хәзер инде бизәкләрне дә буярга була. Бизәкләргә без башка төрле яшел төс сайларбыз. Ашыграк яки куйрагын. Ташбакалар бик әкрен йөриләр. Шуңа күрә аларның иләре һәр вакыт үзләре белән. Куркыныч барын сизсәләр, алар көбәк күлмәкләр астына качалар. Үз иендә ташбака бер нәрсәдән дә курыкмый. Көбәк күлмәкне нинди карандаш белән буйбыз? Әйдәгез, көрән төскә буяп карыйк. Тик кечкенә шакмакларны тыштан гына буягыз. Менә шулай. Ташбакалар суда да, кара җирдә дә яши ала. Ә менә диңгездә яшәгән ташбакаларның аяклары ишкәк сыман. Безнең ташбака җирдә яши. Булдырдык. Әфәрин дуслар. Хәзер калган өлешләрендә буясак була. Моның өчен без кызгылт сары карандаш алабыз. Һәм шуның белән рәсемне буяп бетерәбез. Кызгылт сары карандаш булмаса, башка төслесен сайлый аласың. Сары яки кызыл, хәтта шәмәхә төсле карандаш та ярый.
Телен мин ал карандаш белән буяп куям. Менә, безнең ташбака әзер. Ләкин рәсемдә нәрсәдер җитми. Әлбәттә, кояш һәм болытлар ясыйбыз. Ташбакалар бит саф һавада яшиләр. Эй, балалар, кояш белән болытлар ясадык, ә ташбаканың борынын ясарга онытканбыз бит. Әйдәгез әле ике түгәрәк белән борын ясап куйык. Менә булды. Инде кояшны без әлбәттә сары төскә, ә болытларны зәңгәр төскә буярбыз. Балалар, күрдегезме? Нинди шаян ташбака. Миңа рәсем ясарга булышканыгыз өчен рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр.